Юраты зашичмайялым. Будо, иркалым. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тел тапшыруын қарайсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгінгі тапшу балалар язучысы, Татарстан Республикасының халық шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясы лауреаты Шәүкәт Галиевның тормышы, иҗаты, балалар өчен язылган әсәрләрнең үзенчәлеге хакында. Шәүкәт Галиулла улы Хидиятуллин 1928 елның 20 ноябрендә Татарстан Республикасының хәзерге Апас районы Ылы Бакырча авылында дөньяга килә. 1943 елда 7 еллык мәктәпне тәмамлый. Әмма әтисе Бөек Ватан сугышында һәлак булу сәбәпле алга таба укырга мөмкинлеге булмай. Берничә ел дәвамында Шәүкәт Галиев башта районда статист, аннары исәп-хисап бүлеге мөдире булып эшләгәннән соң 1949 елның язында колхоз бригадасы дип аталган район газетасына җаваплы секретарь итеп алына. Ә соңрак редактор булып эшли башлый. 1953 елның көзендә Шәүкәт Галиев Казанга күчеп килә һәм 6 ел буе Шаян журналы редакциясендә әдәби хезмәткәр, соңыннан бүлек мөдире булып эшли. 1959-1961 елларда Мәскәүдә СССР Язучылар берлеге каршындагы югары әдәби курсларда укый. 1962 елда аның балалар өчен шигырьләре тупланган Камырша исемле беренче җыентыгы басылып чыга. Шәүкәт Галиев балалар өчен иҗат ителгән берничә дистә китап авторы. Бу китапларда шагыйрь фантазиясе тудырган гаҗәеп дөнья урнала. Авторның әсәрләре яңа теле ачылган нәниләрне дә, олы яшьтәге мәктәп балаларын да тәрбияләргә, кызыксындырырга сәләтле. Балага кыры нәсихәт, кыры дидактик фикер белән генә тәэсир итеп булмый. Шәүкәт Галиев аларны көләч юморга төреп, елмаеп тора торган, кызыклы итеп бирә белә. Нечкә оста юмор аның табигый үзенчәлеге, талантының бер сыйфаты. Шагыйрь нәтиҗә ясауны, уйлануны балаларның үзләренә калдыра. Төп фикерен тел белән әйтми, ә рәсем ясап биргән кебек итеп сурәтләп куя. Юмор Шәүкәт Галиевның бөтен иҗатына, лирика һәм балалар өчен шигырьләренә хас уртак сыйфат. Шагыйрьнең иҗат индивидуальлеген һәм талант үзенчәлеген билгеләүче сыйфат. Шунысы куанычлы, Шәүкәт Галиевның геройлары китап битләрендә генә яшәмиләр. Азмы-күпме вакыт үтү белән китап кысаларын тарсынып, реаль дөньяга чыгалар. Кешеләрнең якын дусларына, әңгәмәдәшләренә әвереләләр. Балалар өчен язу айруча да җитди җаваплы шул. Шәүкәт балалар әдәбиятына танылган чын шагыйрь хәлендә килеп керде. Шигъри теленең матурлыгы, җиңеллеге, ритмикасының җырлап, шишмә кебек челтерәп торуы күңелне күтәрә, шатлык тудыра. Эчтәлегенең кызыклыгы, нинди дә булса фикер, мәгънә салынган булуы белән гүя сихерли ул баланы. Бу иҗат буыннан буынга, гомердән гомергә күчеп, еракка, киләчәккә барлык иҗат, дип яза Хәсән Туфан Шәүкәт Галиевның иҗаты турында. Шәүкәт абый Галиев турында тапшыру әзерләү өчен шагыйрьнең туган ягына юл тоттык. Ылы Бакырчы артык зур булмаса да, ямьле, гаҗәеп табигатьле авыл икән. Биредә безне Шәүкәт Галиев музей йорты җитәкчесе Рәшит әфәнде Гыйльметдинов һәм аның тормыш иптәше Мөнәвәрә ханым бик җылы, мул табыннар белән каршы алды. Бу урынны Рәшит абыйдан да ныграк сөюче, кадерләп саклаучы булмас. Беренчедән, ул Шәүкәт аганың ике туган инесе. Икенчедән, үзе дә күңеле белән шигърияткә гашыйк шәхес. Башта Шәүкәт абыйның иҗат йорты дип эшләдек инде моны. Ул вакытта үзем колхоз председателе идем. Ринат Мөхәммәдиев килгән иде. Рәшит ди, абыеңа бер иҗат йорты эшләргә кирәк ди Бакырчыга ди. Ул ди, аның туган нигезеннән җиракта булмасын ди. Шул вакытта уйлап тордым да инде, туган нигезе рядом, менә монда бу якта безнең без аны кичкен тәти абыйлар дип йөридек, Сафа абыйларны. И шунда бер пажма бар. Шу пажманы инде сөйләшеп, аның хуҗасы Мәскәүдә, аның белән сөйләшеп, хакын түләп, и шушы нигезне чистартып, шушы нигезгә финский җырт кайтарып утырттык. Соңрак өйгә яңкырма да өстәп салына. Ул 98 елның ноябрендә әзер була. Киләсе язда исә Шәүкәт ага тормыш иптәше Фәридә ханым белән биредә кунак була, иҗат итә. Шушында яшәп, айлар буе иҗат итәдер Шәүкәт абый.
Шәүкәт абый үзенең иҗатында шушында эшләгән һәрбер шигырен китапка язып бара торган иде. Мин дә моннан соң киттем иде, Каратунга эшкә кергән идем. Шул Каратуннан кайтып, Шәүкәт абый һәр көнне кич килеп, аның хәлен белешәдер инде. И ул миңа шушы китапта язылган, үзе язган шигырьләрне, беренче шигырьләрне укып күрсәтәдер. Рәшит менә беренче табадан төшкән шигырь сиңа дип. Инде баштан Фәридә апага укыткандыр. И миңа эләгәдер инде. Мин бик шатланып чыгып китәдер инде. Шәүкәт абый бик әйбәт булган дип, но инде мин әйтмәсәм дә әйбәт инде ул. И шулай итеп Шәүкәт абый шигырьләрен иҗат итте. Балаларны шагыйрь аеруча якын итә. Мәктәптә очрашулар оештыра, линейкаларда изге теләкләрен тели. Махсус премия уйлап табып, әдәбиятка гашык уку алдынгыларын шәхсән бүләкли. Шушы 8 ел дәверендә бирде уланы. Барысы бирелгән 17 бүләк. 17 бүләк. И биреләдер инде иң яхшы укучыга, 4-ле, 5-ле битергән укучыларга, аларга үзенә корочка белән и акчалата ярдәм инде. Күпме булгандыр инде, аны әйтә алмыйм. Но барыбер приятный иде инде. Шәүкәт абыйның бүләге дип, алар бик матур итеп каршы алып, шатланып җәрлиләр. Әле хәзердә миндә Шәүкәт абый биргән бүләк бар дип искә алып сөйлиләр. Бүгенге көндә мәктәп укучылары бу музейда еш кунактыр. Обязательно. Аларның җәйге кышкы лагерьларда, җәйге лагерь вакытында килеп, һаманда килеп яңартып китә. Алар барсы белән дә кызыклар. Рәшит әфәнди исә шагыйрьнең иҗат юлы, тормышы турында сөйли. Әдәбият күгендә балкыган бөек авылдашлары белән таныштыра. Балалар өчен язуымның ниндидер вакыйгалар, гаҗәп хәлләр, мәзәк хәлләр сөйләүемнең максаты акыл өйрәтү, әзер өлгегә биреп кую түгел, йөгрек, тапкыр фикер йөртергә күнектүрү, туган телнең тәмен сеңдереп кую. Иң мөһиме шәхеснең мөстәкыйльлеге, калганын ул үзе эшләр, хакыйкатенә, хаксызлыгына таянып үзе ирешер, дип яза Шәүкәт Галиев. Ул шушы юллары белән үзенең иҗатына төгәл бәя дә бирә кебек. Шагыйрь фантазиясендә туган Шәвәли, Камырша, Кытбетдиннәр балаларның якын үз геройларына әверелде. Алар башка телләрдә дә иркен сөйләшәләр. Үзләренең гыйбрәтле кыланмышлары белән төрле милләт балаларын үзләренә ияртәләр. Шәүкәт Галиевның Шәвәлие үтә халыкчан, тапкыр, җыр телле, кызыксынучан, йылгыр малай. Ул һәр вакыт нинди дә булса бер психологик халәттә күренә. Үзенең тәҗрибәсезлеге белән көлке китереп чыгара. Шагыйрь үзе белеме буенча педагог түгел, ләкин аның поэзиядәге педагогик эшчәнлеге күп кырлы. Ул яшь балаларны тәрбияләү өлкәсендә төрле юнәлештә эшли. Аларны һөнәр сайларга да, кешелекле, эшчән булырга да, улларны хөрмәт итәргә дә чакыра. Шәүкәт Галиевны чын мәгънәсендә туган як шагыйрь дип атарга була. Аны тормыштагы үзгәрешләр, табигатьне саклау, авыл, шәһәр, балалар һәм өлкәннәр проблемалары кызыксындыра. Ул җәнлекләрне кызгана, аларга карата шәфкатьле булырга чакыра. Шигырендәге экзотик җәнлекләр, жирафлар, филләр, аюлар, ташбакалар балалар белән бергә уйнап йөриләр, шаяралар, бер-берсенә ярдәм итешәләр. Шагыйрь әхлак мәсьәләсенә дә зур әһәмият бирә. Шулай ук телнең байлыгын, матурлыгын күрергә, музыкасын, шигъри нәфислеген тоярга да өйрәтә. Балаларның таны белүе, логик фикер йөртә башлавы турыдан-туры сүзләр дөньясына бәйле. Шәүкәт Галиев шигырьләрендәге шигъри табышмаклар, сүз уйнатулар балаларны туган телне яратырга, аның нечкәлекләрен, серләрен ачарга, телнең нинди олы көч икәнен аңларга өйрәтә. Тел белән әллә нинди тылсымнар ясарга мөмкин икәнен күрсәтә. Рәшит абый, әйдәгез хәзер Шәүкәт абыйның шәхси әйберләренә күчик. Менә позиция үзәктә иң түрдә тора. Ниләр бар монда? Иң беренче монда Шәүкәт абыйның үзе куллана торган ручкасы бар, аннан соң лампасы бар, сәгате бар, и менә главный машинкасы. Бу машинкада аны Фәридә апа гел алар бергә, Мәскәүдә укыганда бергә, гел бергә бит инде. Шушында Шәүкәт абый кул белән яза торган, Фәридә апа шушыны печатли торган булганнар. Бу машинаны мин хәтерлим, әле машинканы мин бәләкәй чагында без бит инде аралашадырык, алар белән кайткачтан бу Фәридә апаларның төп нигезендә әле төштек тә инде. Рафил белән, күрше Рафил белән. Шәүкәт бу кызыксынау күргән нәрсә түгел бит инде. И безгә кичкенә кенә кагазга чыгарып бирде. Миңа Рәшит дип язып бирде, Рафилга Рафил дип язып бирде. Ул без инде Казан каласын алган кебек күтәреп чаптык инде. Менә безнең нинди хәрефләр белән язма хәрефләр белән дип. Аннан соң Шәүкәт абый инде каягына барса да, алар бит ул вакытта шагыйрьләр
авылдан авылга, шәһәрдән шәһәргә килә, каягына барсалар да, аларга үзләренең сувенир ниләрен бирә торганнар иде. Биргәннәр инде. Менә монда искә алып китсәк, каягына барса да, аның исемдә белән тарелкалар була. Әнә мөгездән ясалган савыт бу инде ничек дип әйтим, ишә торган савытлар булган инде. И аннан соң монда китаплар, менә китаплар биргәннәр. Биредә Шәүкәт аганың шәхси әйберләре күз карасыдай кадерләп саклана. Аннан соң менә бу машина ни турында әйтәсе килә. Радиоалгыч. Ул вакытта бездә Лыбакырчыда ул күргән нәрсә түгел. Шушыны такканда инде Шәүкәт абый кайтып килә икән юлдан, урман жагыннан. Бер әбигә булыша, аның асып куйган бит инде, монда сөйли. Шәүкәтнең җене бар дип кайтып сөйләгән халкы. Җене бар ул бит уйламаган, ише тавыш иткән юк. Менә шушы радионы күтәреп, радиоприемникны күтәреп, кырларда үзенә теге танышып дип җиргән инде. Монысы шагыйрьнең кәчтүм шалбары. Ул аны бик яратып, мөһим чараларга киеп йөргән. Янында торган сәгать исә кайчандыр фатирын бизәгән. Күреп торасыз, шагыйрьнең истәлеге ышанычлы кулларда. Теләгән һәркем килеп аларны күрә ала. Балалар поэзиясының зур уңышы һичшиксез Шәүкәт Галиев исеме аның шигырьләре белән тыгыз бәйләнгән. Ул балаларның яраткан һәм популяр шагыйрьләреннән берсе. Шагыйрь иҗат иткән күп афоризмнар, канатлы тапкыр сүзләр, мәзәк гыйбрәтләр сабыйлар сөйләмендә һәм хәтерендә урын ала бирә. Балалар әдәбиятын үстерү өлкәсендәге нәтиҗәле эшчәнлеге өчен 1972 елда Шәвәли, Гаҗәп хәлләр, мәзәк хәлләр, Кызык, Тәмле йорт, Котбетдин Мәргән һәм рус телендә Мәскәүдә чыккан Спапов кабине исемле шигырь китаплары өчен Шәүкәт Галиевкә татар балалар язучыларыннан беренчеләрдән булып Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге бирелә. 1982 елда шагыйрь Ганс Христиан Андерсон исемендәге халыкара бүләккә почетлы дипломга лаек була. 1984 елда ВЛКСМ Үзәк комитетының Аркадий Гайдар билгесе белән бүләкләнә. 1996 елда Абдулла Алиш исемендәге премияга лаек була. 1995 елда Шәүкәт Галиевкә татар әдәбиятын үстерүдәге казанышлары өчен Татарстан Республикасының халык шагыйре дигән мактаулы исем бирелә. Бу урында Минтимер Шәрип улы Шәймиевнең шагыйрьгә мөрәҗәгать итеп әйткән юлларын китерәсе килә. Сезнең иҗатыгыз татар әдәбиятының алтын фондына керде. Халыкның иң күркәм шигъри традицияләрен дәвам итеп, тылсымлы тел байлыгыгыз белән сез татар халкының иң яраткан һәм ихтирам иткән шагыйрьләрнең берсенә әверелдегез. Балаларга багышланган иҗатыгыз өчен сезгә аеруча зур рәхмәт. Татарстан халкы сезнең исемегезнең күп илләрдә һәм төбәкләрдә киң мәгълүм булуы белән хаклы рәвештә горурлана. Музейда минем өчен иң кызыклысы Шәүкәт аганың кул язмалары, сакланган документлары, китаплары булды. Мин әйттем бит, монда кайтып иҗат итәдер дип. Менә Шәүкәт абый үзенең иҗат иткән шигырьләрен шушы дәфтәргә язып барган. Ничек матур итеп, кайсы көнне менә 99 елның 7 май анда кайткан булган. Анда шушы үзенең шигырьләре менә Әсгать хәзрәт йортка килеп Коръән укыды ди. Коръән укыды ди. Ага, шушы менә шушы йортка килеп, потому что булар кайткачтан. И шунда менә монда язган шигырьләре һәрберсендә, һәрбер көн ди. Ага. 9-да иртәнге шигырь яздым, сугыштан кайтмый калган 169 авылдаш истәлеге Фәнвәли Әхмәтовка. Атак, ага. Шигырьне мәдәният йортында һәйкәл ачылганда укыдым дип тестеп калган. Ай. Шагыйрьнең иҗат көндәлеген үз кулларында тотып торуда бәхеттер ул. Шәүкәт аганың сандыгы моның белән генә чикләнми әле. Биредә котлаулар, рәхмәт хатлары да бар. Ә монысы иң серле пышмак. Шагыйрьнең шәхси китапханәсе. Абый минем инженер булып эшләде. Командировкаларга җиридер. Абый кая читтән таба абый алып кайтадыр. Ике экземплярда берсе Шәүкәт абыйга бирә, берсе үзенә. Шәүкәт абый үзе тапса, абый белән уртаклашалар. Менә аларның икесендә дә шушындый библиотека бар. Абыйның үзенең квартирасында калды инде. Шәүкәт абыйныкы балалары бүләк иттеләр шушы музейга. Ничәдә китап дидегез монда? 626 китап. Энциклопедияләрнең саны 33. Ярыйла хәзер интернет бар. Илгәре шагыйрь үзенә кирәк мәгълүматны шулардан эзләп тапкан. Тагын биредә Шәүкәт абыйның гаиләсе, туганнары фотосурәтләрендә күрергә була. Иҗат йортының
Аннан соң музей болып қалу шында. Бик күп кіш қойды өзіміздің апас туған яқның Ирену музейі директоры Ремей Усманович кіші білен. Шушы Шәукәт абайның мұнда қайтып, апасқа қайтып, шулай аралашып жүруде оның кіші білен болды. Нешек болды? Туфан Миңнуллинның юбилейна барғаштын. Камыскида Роберт Миңнуллин білен бірге отыралар, Ремей Усманович. И шул вақытта Роберт Миңнуллин әйті, Ремей, сізде де шушылай yok ішлеп бола бетті. Шулай yok деп әйтеу анда кіргенде асфальт улауылға ол вақытта бізде yoғы. Шуның ішіндегі ухожанный жыртларын қарағанда сіздің Шәукәтігіз барды. Шәукәт абай білен Роберт Миңнуллин бик якын достар инде. Роберт Миңнуллин Шәукәт абай аның турда минем шәкіртім деп бик якын көріп сөйләшәр. Илдар Юзеев алар бергә аралашар. Иҗат йортыннан соң мәдәният йорты төзелүгә дә Шәукәт абый тәргеш була. Соңрак шагыйрь Бакырчыдагы мәктәпне яңартуны сорап, президентыбызга мөрәҗәгать белән чыга. Авылга асфальт килә, су керә, 2 катлы өр-яңа мәктәп калкып чыга. Авыл халкы моны зур бүләк итеп кабул итә. Ә без исә үз чиратыбызда Олы Бакырчы бөек әдибен мәңге зурласын дигән теләктә калабыз һәм Гыйльметдиновлар гаиләсенә олы рәхмәтебезне белдерәбез. Шәукәт Галиевның иҗаты буыннан буынга күчеп, ерак киләчәккә бара торган иҗат. Ул балалар әдәбиятына яңа сүз алып килгән гаҗәеп шагыйрь. Дөнья балалар әдәбиятының күренекле вәкиле, нәниләрнең якын дусты. Бала күңелен якыннан аңлаган, үзе дә бала булып кала алган шәхес кенә балалар өчен иҗат итә ала торгандыр. Андыйлар бармак белән генә санарлык, һәм алар һичшиксез хөрмәткә, зурлауга лаек. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру балалар язучысы, Татарстан Республикасының халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Шәукәт Галиевның тормышы, иҗаты балалар өчен язылган әсәрләрнең үзенчәлеге хакында иде. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне тенҗе бетмәен. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.